Мин Диләрә Ханова, нәфислек һәм этикет буенча эксперт, җәмәгать эшлеклесе һәм Син һәм мин дигән проектның җитәкчесе. Чит кеше белән сөйләшергә ярамый торган 3 тема бар. Беренчесе ул гаилә темасы. Аннары аңлатып китәбез әйме аны. Икенчесе ул сәяси темалары һәм дин турында андый сорауларны таныш булмаган кешеләргә бирергә мөмкин түгел. Кияүгә чыкмаган кызлар булса, егетләр, өйләнмәгән егетләр булса, аларга гел сорау бирәләр. Инде кайчан кияүгә чыгасың, кайчан өйләнәсең, андый сорау бирергә мөмкин түгел. Менә башта сорыйлар. Әйтергә кирәк, җомга көне чыгам. Җомга көне әйтсәң, җомга көне берәр кайчан чыгасың бит инде, шундый гадәти көн бит инде ул. Кайсы числа, кайсы елы теге билгеле түгел. Шул хәтленне итеп ачуны китерсәләр, шундый бер җавап бар. Кайчан сезнең ирегезне гаиләдән алып китәм? Менә шулай дип әйтсәгез, сезгә больше андый сорау бирмәячәкләр. Кай вакыт менә шундый ни белән дә әйтергә кирәк. Совсем ачуны чыгарсалар инде. Юморга барырга кирәк. Юморга барырга кирәк.